Ошо көндәрдә яна бер авыл биләмәһендә совет көне сараһы булып узды. Урал авыл советына Бикбулат, Сыгарыш авылдары һәм Хүрәм утары карай. Административ үдәк булып һаналган Бикбулат авылында бүгенге көндә ФАП, мәктәп, балалар баксаһы һәм мәдәният үдәге эшләп килә. Совет көнендә район хакимияте башлыгы менән бер рәттә эш сәфәре менән килүсе Корылтай депутаты Әлфәрис Байсурин да катнашты. Халыкты кабул иткәндә төрле юнәлештәге һораудар күтәрелде. Бикбулат авылында яшәүче Минзаһир Алдашев Әйәрле тау битләвендә елдан-ел арта килгән кырагай туризмга каршы сыгыш яһана. Бер ягына һау бысырада, алардан карап торам. Булар воспитательләр бар, бүләр хужалар бар, һау индерәгә, ничектер йөртергә. Бу яктан эшләп булган буйга, теге хәйр барса карын һинән, уталмаска ашты. Түләблитәләр манда берне апарсалар да. Если Бикбулатта булмай икән, икесе авылларда, икесе районнарда бар бит, алар хужалар. Шуны иштергә. Шул мәктәпкә монда кайда килбез, нигә халкына сапаллары. Яңа эш асырга теләүче яшь эшкуары Венера Кинебаева авыл ерендә еләк үстерергә теләк белдерде. Ошо юнәлештәге һорауларын җиткерде. Уйланып, эзләнеп, нимә интергә, нимә эшләргә дип, менә бер ай уже үтте. Шул теге белеп калдым грант турында бит инде хәзер. Әсәем дә тепличный хозяйство менән заниматься торган теге үзе генә. Мин дә сәскәләр менән без мавыгып үскән бала бит инде шуга теге күмәкләшеп шул грант алгы килә бит инде теплица төдегә килә. Авылда районда бер клубника юк, былай огурцы теге үттерәләр бит инде томат. Шулай итеп уйлап, шул клубника үстерәбез дип. Уйланып инде. Еләк. Еләкте ничек үстергә уйлыйбыз? Круглогодичный мансиграк. Круглогодичный була, зур теплица. Ел әйләнә дип сора. Шул зур теплица алгы килә инде, шул отопление, газ үткәреп, шул подсветка менән круглогодичный шул еләкте үстергә килә. Советтың төп ултырышы мәдәният усагында дәвам итте. Йыелыш барышында ла биләмә халкы төрле өлкәне яктырткан бихисап һораудар белән сыгыш яһана. Кызу барган очрашу һөдемтәһендә кайһы бер мөрәҗәгатьнәмәләрне урында хәл иттеләр, калгандарын язып алдылар.